Татмедиа акционерлік жәмғиятының 15 жыллығына бағышланған Татарстан журналистлары Сабан тойы болып узды. Бейеп, жырлап, бүтін шырны гірлетіп, нихаят Сабан тойға бүләклер жия башладылар. Минем yanımda Мамадыш редакциясы һәм алардан тиз арада хәзер бүләкләр җыеп алачаклар. Нәрсә әзерләп куйдыгыз? Без бик күп бүләкләр әзерләп килдек. Бары тик менә Мамадыштан иң яхшы бүләкләр, иң алдынгыларга булачак әлеге бүләкләр. Нинди бүләкләр? Менә матур салат ясар өчен салат. Сөлгә обязательно монсы Сабан тойының күрке, савыт саба, шәйләр бөтенесе бар. Сабан той мәйданына Татарстан Республикасының бор төбәкләреннән журналистлар җыелды. Әлеге форматта Сабан той беренче тапкыр уздырыла. Бәйрәмгә хәйр-фатиханы Саба районы мөхтәсибе Ойнур хәзрәт Әхмәтов бирде. Биредә мәртәбәле мөхтәрәм кунаклар да катнашты. Әле бүгенге көндә без бит инде бер-беребезне табарга тырыштык. Һәм уртак проектлар булдырырга. Менә ул проектларның нәтиҗәлелеген карап, аларның нәрсәгә көчлерәк күбрәк игътибар бирергә, нинди юнәлешне өстенрәк итәргә һәм кулашлырак булу өчен нәрсә эшләргә. Биредә әлбәттә безнең иҗади мөнәсәбәтләрдә өстенлек һәм бу очракта активлык күбрәк булсын иде матбугат чараларының үзләреннән, чөнки аудиторияны аларның үз эшләренең һөнәр осталары бит инде алар халык белән кеше белән ничегрәк эшләргә алар күбрәк беләләр. Ясалган нәтиҗәләр белән Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Садыков Шамил Мөхәммәд улы уртаклашты. Бердән булып яшәү бүген генә аның үз нәтиҗәсен күрә башладык. Акча ягыннан күреп торасыз, кагазга бәяләр арта, энергиягә бәяләр арта. Шушы кысаларда без мөмкинлек тудырабыз үзебезнең типография булгач, мисал өчен газет бәяләрен нык арттырмаска. Шулай безнең медиа мәктәбебез бар. Хәзерге тормыш бик үзгәрүчән, күреп торасыз. Яңалык бик күп. Аны үзгәрештергә кирәк. Медиа мәктәптә без укыйбыз. Шулай ук финанс мәсьәләсендә, матди яктан караганда да бу бик уңайлы. Сабан тойның тамашачысы да, ярышларда катнашучысы да, барысы да журналистлар. Һәм алар үзләрен төрле уеннарда сынап карарга булдылар. Беренчеләрдән булып Шүлмәк ваты уены. Ничек сезнең әзерлек бара? Әзерлек бишле, хәзер ватам әйберне. Уңарчы Шүлмәк атканың бар? Әйе, баткан бар һәм кәстрүл җиңгән идем. Кәстрүл җиңгән. Нәрсә җиңәсең килә? Наушник. Тактика biraz җитеп бетмәде. Күрәмсең инде әллә кайчан Шүлмәк аткан biraz онытылган. Тагын берәр Сабан тойларда менә бәрегә генә инде бу Шүлмәкне. Ничек йомырканы кашык эченә төшереп җибәрмәскә һәм җиңү яуларга. Журналистлар үзләре өчен уңай ысул табып чыгарганнар. Ике кулны кашык турысына күтәреп йөгерәләр. Кулны айту бит мишайт итмәде, йөгерү өчен дип әйтәм, кайтыла китермәде. Моннан тыш Сабан той бәйрәмендә тагын бик күп уеннар үткәрелде. Гер күтәрү, копчы киеп йөгерү, волейбол ярышлары. Медиа Сабан тойның волейбол ярышында Ялкын һәм Казан утлары редакцияләренең җыелма командасы җиңде. Сабан тойның баш батыры булып Шәһри Казан газетасы журналисты Фәрит Салихов калды. Дина Нәҗметдинова, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.